Хәерле көн, хөрмәтле рухташтар, милләттәштәр, замандаштар. Башкорт теле һәм әдәбияты бүлмәһе конкурсына мин дә Сибай гимназия интернатының башкорт теле һәм әдәбияты бүлмәһен тәкъдим итәм. Үзем Сибай интернат мәктәбендә укыдым. Башкорт теленнән данлы укытучы Сәлимә Сафа кызы Өметбаева укытты. 40 ел гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган укытучым хөрмәтенә минең башкорт теле бүлмәһе Сәлимә Сафа кызы Өметбаева исемен йөртә. Укучыларыбызга рухи тәрбия бирүдә башкорт теле бүлмәһе бөтә яһәттән дә яһазландырылган, бөтә шарттар да, мөмкинчелекләр дә булдырылган. Безнең уңышларыбыз, казанышларыбыз бер хандык, укучыларыбыз хәзер һеҙгә хандык серләрен асыр. Рәхим итегез. Укучыларым бүлмәгә килеп ингәндә, бөек мәгърифәтче Акмулланың «Башкорттарым, укыу кәрәк» дигән һүзләре язылган Аманат журналының сәгате каршы алһа, бүлмә түрендәге портретта Сәлимә Өметбаева, ягъни остазым, туган телен кадерләгән халык кына кадерле булыр, дип аманат тапшыра кебек.